Хәерле көн. Килдем э, Чаллыдагы Ике дигән ресторанга. Шунысы гаҗәп, ишетәсезме, Әлфинә Әсхәмова җырлый. Әле күптән түгел генә интервью эшләгән идек без аның белән, әйме? Һәм әйткән иде, минем иҗади проектларымның крестная мать. Һәм иң гаҗәбе, хәзер күрсәтәм. Менә минем янәшәмдә Әлфинә апа. Әлфинә апа, хәерле көн. Сәлам, сәлам. Э, Мин бит әйткән идем, сез минем э, иҗади проектлар өчен крестная мать дип. Инде менә шушы проект төшерергә дип килдек Әлфинә апа белән ике дигән ресторанга, и монда Әлфинә апа җырлый. Чаллыда, Сити Моллда без Әйе. Әлфинә апа, ә үзегезнең җырларны менә шушындый общественный җирләрдә ишетү ничегрәк сезгә? Ну, мин өйрәнгән инде, күп, күп ишетәм. Менә нишләптер, әллә танып, теге махсус куйган сыман миңәргә. Әйе. Һәр вакытта да ишетмичә чыгып киткәнем юк җырларымны. Кафеларда, рестораннарда, менә шундый заведениеларда җырлар яңгырап тора. Менә әле дә бит менә ишетелеп тора. Әйе, шундый кызык әйме? Әлфинә апа монда сөйләп тора, ә тегендә җырлап тора. Миңа үземә дә бик кызык. Әйе, әйе. Ярый, без проектны әле яза башламадык. Менә әзерлек этабы иде. Һәм кинәт Әлфинә апа җырлый башлады. Элек бит инде киоскларда аудиокассеталар саталар иде. Очраклы рәвештә шушы аудиокассетаны сатып алдым. Популяр җырлар Автор башкаручысы Мөдәррис Газетдинов дип язылган инде. Карыйм, анда таныш җырлар, таныш җырлар инде карыйм. Э, мин бит инде әле беренче альбом чыгарырга җыенып йөрүче генә инде. Беренче тапкыр башлап җибәргән вакытлар инде анда. Ә үз җырым юк. Шуннан соң карыйм, ул ул Мөдәррис үзе башкаруында шушы җырлар белән кассетаны инде Гомеремнең җәй уртасы Зәйнәп Фәрхетдинованың тагын ниндидер җырлар инде. Әйләндерәм, әйләндерәм кассетаны, анары шундый матур җыр җырлый башлады. Төнге урам дип атала. Карыйм кассетадан, Төнге урам дип язылган инде. Үзе җырлый Мөдәррис Газетдинов. Мин әйтәм, шул хәтле матур җыр. Моны бит бер кеше дә җырламый, мин әйтәм. Бу җырны сорарга кирәк әле дип, ничектер кем аша икәнен белмим, онытканмын инде. Адресларын табып, ул Башкириядә яши икән, үзенә шалтыратып, э, мин әйтәм, менә синең аудиокассетаңны сатып алдым, шул төнге урам җырыңны мин әйтәм, җырласаң буламы дип. Бәхетемне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Бәхетемне күпсенде дә урлады төнге урам. Урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Сез кем ди инде? Ә мин, мин әйтәм, беркем дә түгел, мин просто үзем өчен генә җырлыйм, диеп әйттем инде. Ул инде шулай дигәчтән инде теге җырчы түгел ич инде мин әле ул вакытта. Җырлагыз, җырлагыз диде инде. Мин э, нидә Чаллыда студия табып инде э, ул вакытта Илдус Низамов аранжировка ясыйдыр иде бит инде, Салават Фатхетдинов группасында эшлидер иде. Э, аңа алып барып аранжировка ясатып, бер кичтә аранжировка ясап бирде инде ул. Икенче көнне уже әзер дә булды. Аннары инде тавыш яздыру студиясен эзли башладым. Шул студияне табып, но ул студиягә барыр алдыннан бик күп берничә көн өйдә репетировать иттем әле мин аны. Студиягә барып, сез ышанасызмы, юкмы, ул җырны бер тапкыр гына җырладым да кайтып киттем. Менә ике тапкыр да җырламадым мин ул җырны даже. Видимо, может быть, өйдә теге әйбәтрәк репетиция ясаганмындыр инде. Белмим, шулай куркуымнан бик матур җырлаганмы, белмим, белмим мин. Беренче тапкыр бит инде. Якныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Ул якныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Җырны алып кайттым да инде, яздырып, свои итеп бирделәр. Аудиокассета белән бирделәр. Аудиокассета белән биреп җибәрделәр, кулыма тоттырып. Мин әйтәм, нишләтергә микән бу җырны? Шуннан соң тыңлата башладым үземнең дусларга, ниләргә. Миңа инде әйттеләр, Чаллы шәһәрендә бит Күңел радиосы ачылды. Шунда илтеп бир әле җырыңны, диделәр инде. Киттем Күңел радиосына, инде аның җитәкчесенә кердем дә, аудиокассетаны китердем. Бу моны тыңлап карады да, миңа бит инде 20 яшь түгел, әйме. Сез моны үзегез җырлыйсызмы соң, ди, миңәргә әйтә. Үзем инде мин әйтәм, «Э, пришлось җырлап күрсәтергә әйме ул җырны инде. Шуннан соң ул миңәргә әйтте, сез моны э, мини-дискыга ди, элек бит инде мини-диска бар иде, яздырып алып килегез әле безгә, диде инде. Кайдан сатып алырга икәнен дә әйтте. Мин бит әле белмим, башлап кына йөрим бөтен эшне бит инде. Мин дискыны сатып алдым, Глобуска барып. Шуннан соң э, ни аларга илтеп бирдем. Э, болар инде кайчан куясыз җырны дидем инде. Әйттеләр дә инде, вот кич сәгать ничәдә куярбыз дип. Шуннан соң мин кич буе көтеп утырам инде. Кызык инде миңа радиодан, мин әйтәм, минем тавыш ничек яңгырый микән дип инде радиодан. Шундый теге дулкынланып инде бөтен семья белән көтеп утырабыз инде. Җыр китте. Мин әллә шатлыгымнан, әллә нәрсәдән җылап җибәрдем прямо вообще. Сизмисеңмени күңелләр мәхәббәт белән тулган, араларга йолдыз түшәп, кавыштыр безне урам. Сизмисеңмени күңелләр мәхәббәт белән тулган, араларга йолдыз түшәп, кавыштыр безне урам. Оятныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Ул якныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Шуннан соң китте, китте инде. Җырны көн саен куя башладылар, халык сорый башлады. Каяндыр пират кассеталары килеп чыккан, алар базарда сата башладылар. Мин базарга чыккан идем инде. Бер э, Әзербайҗан җегете кассета сата инде. Килеп бастым да инде кырына. Мин җырлыйм инде, әйме? Миңәргә әйтә, женщина, вот эта девушка, ди, покупайте, ди, все берут вот эту кассету, ди. Мин бит Үзегезнең кассетагызны. Әйе, миңа белми ич инде. Белми, потому что фотография да юк, ни дә юк анда, просто җырларын җырлаталар. Халык тезелешеп баскан базарда минем кассетаны ала. Мин шунда карап торам инде. Миңа до того обидно стало инде. Мине бер кеше дә танымый да, белми дә инде, әйме. Тем более бу кассета сатучы әйтә, берите, берите, вот это же, вот эта девушка очень красиво поет, все его только, все ее только берут, дип миңәргә әйтә инде. Мин нәрсә эшләргә микән, мин әйтәм. Шулай иттереп, берничә ай өйдә яшәдем инде, үзем эшкә йөрдем инде шулай итеп. Аннары Эштәгеләр ничек соң, таныдылармы соң тавышыгыздан? Эштәгеләр таныдымы тавышыгыздан, сез ди, или юкмы? Юк, танымадылар, эштәгеләр тоже танымадылар. Аннары инде шушы кассета сатучы э, Казаннан, складтан кассеталар алып кайта торган булган инде. Э, Казанга баргач, продюсерларга әйткән инде бу. Менә Чаллыда безнең э, бер кыз җырлый диеп инде, әйме, теге яшь кыз дип беләләр бит инде. Моны табырга кирәк кем икәнен дип, продюсерлар эзли башлаганнар, Чаллы дигәч, Күңел радиосына шалтыратып, телефонны калдырган идем бит инде анда. Миңа Артемьев Радик Иванович и Фәрит Таишев өйгә шалтыраттылар. Килегез безгә дип, алар мине эзләп таптылар Чаллыдан. Бәхетемне күпсенде дә, урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Бәхетемне күпсенде дә, урлады төнге урам. Әйтелмәгән сүзләр калды күңелдә кара буран. Мин, мин әйтәм, Казанга барганым юк. Мин бит гел эштә. Ага. Болар әйттеләр, кайгырмагыз, без үзебезнең водительне җибәрәбез, сезне алып киләчәк. Э, гостиницада бушлай яшәячәксең, бушлай ашаячаксың. Специально бер водитель бирделәр минем, мине йөртер өчен инде бөтен җиргә. Бер ай буе шунда яшәдем. Ашаттылар, йоклаттылар димәсәң инде. И клиплар төшерә башладык. Альбом чыгардык. Аннары өйгә кайтып киттем. Башта аудиокассета өч смена эшләде. Чыгара алмыйлар, җитешә алмыйлар, никак халык сатып ала. Шуннан соң продюсер белән сөйләштек тә, продюсер әйтте, ни диде, Әлфинә, ты увольняйся со своего завода, диде. Я тебя сделаю звездой, диде. Ул әйтте. Мин инде теге подпись куеп акча алып өйрәнгән, теге производствода име. Мин әйтәм, мин ничек инде китәм? Мин нәрсәгә яшим инде? Мине инде төрле мероприятиегә чакыра башладылар инде име. Мин әйтәм, бу җыр, мин әйтәм, не то что рәхәтлек китерә, даже яшәп тә була икән моңарга дип, үзем дә шаккаттым инде. Ул якныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыршы телеге урам, калдыршы телеге урам. Ул якныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыршы телеге урам, калдыршы телеге урам. Менә шулай иттереп, көтмәгәндә, уйламаганда мин популяр җырчы булып киттем. Менә шушы аудиокассеталар, диск, аннары теге дисклар чыкты бит инде. Дисклар аркасында DVD-лар китә башлады аннары. Концертлар, мероприятиеләр. 2004 ел, 2002 елда әле мин Күңел радиосына гына илтеп бирдем әле. Аннары 2004-тә генә, 2 елдан соң гына Казанга килдем мин. Бер дә уйламаган идем, менә ничә еллар, 22 ел була инде бу җырлар чыкканга. 22 ел буе менә һаман да популяр булып йөрермен диеп башыма да килмәгән иде. Рәхмәт Ходаема, халкыма рәхмәт, тыңлаучыларыма рәхмәт. Менә бүгенге көнгә кадәр минем инде шушы армия поклонников инде менә шушы җыр белән. Җырларны, минем җырларны төнге урам гына түгел, минем җырларны җырлатып, инде пычракка суга коендырып китүче машиналар күп булдылар инде. Әйме, кычкыртып уйнап баралар. Мин юлдан китеп барам, я коендырып китте мине инде. Үзе минем җырларны тыңлый менә. Күрмиләр, танымыйлар инде, видимо, танымаганнардыр инде. Ну, хәзер инде, конечно, кая керсәм дә, кая керсәм дә таныйлар. Кайсы төшкә генә керсәм дә, менә сразу таныйлар. Или мин шундый легко узнаваемый, белмим инде мин. Что күзлек кидең, что яулык бәйләдең, без разницы уже. Әлфинә апа, ә бу сезгә күбрәк рәхәтлек китерәме, әллә хәзер инде дискомфорт китерә башладымы, мондый танулары? Күбрәк рәхәтлек китерә, но кибетләргә кереп әйбер эзләгәндә, арттан ияреп йөргән теге бер-ике хатын, ияреп йөргән хатын, алар теге әзрәк мешать итәләр инде миңәргә, теге арттан ияреп йөрүчеләр инде. Ә болай, әйе, рәхәтлек бирә. Мин ничектер үземне бәхетле хис итәм. Ни өчен дисәң, минем урында күпләрнең буласы килгән булыр иде дип уйлыйм. Күпләрнең буласы килә барыбер. Табигатьтән бирелгән талант аркасында җырлау бит инде. И аннары үземнең инде җырлай, җырлар сайлый беләм дип әйтәм инде мин үземне. Кайберәүләр бит җырлай җырлар сайлый белми. Ә мин үземне җырларны сайлый беләм. Шуңа күрә инде җырлар бөтенесе матур, күбесе бик күп хитлар. Теге бер генә кайбер җырчы шул бер хит белән бит инде берничә ел буе йөри бит инде. Ә минем берәү генә түгел, бик күп минем хитлар. Хезмәт бу, әйе, җырчының хезмәте бик авыр, рәхәт димәс идем инде мин. Юлларда йөрү авыр инде. Ә болай барыбер ул ничектер теге ару бар инде, но ул теге урысча әйтсәк, приятная усталость. Калдыршы телеге урам, ул якныкы була алмый, ул минем өчен туган. Урлама син аны миннән, калдыршы телеге урам, калдыршы телеге урам, калдыршы телеге.